Район хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә әзерлек башланды. Әйтик, Буада авыл хуҗалыгы предприятиеләре шәшүгә чыгачак техниканы агрегатлауга кирештеләр. Авангард хуҗалыгында бу эшне инде башладылар. Язгы кыр эшләренә әзерлек турында Буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллина язмасында. Биредә айрым ремонтланган детальләрне чәчкечләргә, культиваторларга һәм башка авыл хуҗалыгы техникасына комплектлыйлар. Илгиз Сыңгатов культиватор ремонтлый. Язын бу агрегат кырга чыгачак. Хәзерге вакытта культиватор компакторлары ремонт шөгыльләнәбез. Аларның лапаларын, иләрен, тәгәрмәчләрен ауыштырабыз. Сварка эшләре белән шөгыльләнәбез. Тәҗрибәле механизатор Алексей Никитин да калышмый. Авангард хуҗалыгында ул инде 8нче ел эшли. Техниканы агрегатлау җаваплы эш дип сөйли. Әгәр эш дөрес башкарылмаса, кырга чыкка җитди проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Хуҗалыкта техниканы әзерләүгә 6 көн элек кирешкәннәр. Хәзер механизаторлар басуларны тормалау өчен техника җыя. Кар өрүгә бу агрегатлар басуга чыгачак. Параллель рәвештә чәчү һәм урып җыю техникасын, шулай ук сиптергечләрне ремонтлау тәмамланып килә. Менә беренчедән тотындык себеркләрне төзү, барысы катнашачак 10 агрегат себерке. Бу отделение 10 себерке агрегаты себерүдә, аннан соң инде 5 агрегат культивация и 5 агрегат булачак чәчүдә. Бу чәчү комплексы һәм инде тракторлар белән чәчү агрегатлары. Аннан соң каток агрегат булачак каток. Басуларда кар эреп бетүгә беренче тормалау агрегатлары эшкә керешәчәк. Узган ел бу эш 1 апрельдә старт алган иде. Аграрчылар язгы кыр эшләрен узган елдагыдан да сынга калмыйча башларга өметләнә. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.